Сәлем тамашачыларыбыз, хайырлы көннәр дуслар. Йылдызлык мизгелләре тапшыруы сезне озакка калдыра алмый. Сагындырасыз шул. Шуңа күрә чираттагы тапшыруыбызны без башлап җибәргә ашыгабыз. Аңа өстәп, искә төшерәсе йылдызлык мизгелләре дә шактый. Бүгенге тапшыруны без тулысынча 2010 елга багышларга булдык. Дөресрәге, 2010 елның ноябрь айында Мәскәүдә МХАТның концерт сәхнәсендә зур, масштаб, җырлый һәм бии Татарстан балалары дип исемләнгән концертны искә төшермәкче идек. Бу концертны булдыру идеясе беренче тапкыр 2009 елның ахырында ул вакыттагы Россия Федерациясының Мәдәният министрлыгы башлыгы Александр Авдеев уена килде. Һәм нәрсә килеп чыкканын сез, дуслар, бүгенге тапшыруда күрерсез. Әйдәгез, әзер икән, тарихка юл тотабыз.
На сцене танцевальный коллектив «Мюслим Безекларе» «Пестрецы». Хореографическая композиция «Тукайга иярі».
2 сәгать ярым дәвамында үтүче концертны булдыру өчен бик күп кеше көч куйды. Тик иң күп көч куючылар ул Татарстанның иң сәләтле, иң булган балалары һәм яшүсмерләре. Уйлап кына карагыз. Татарстанның шул балалары 4 вагонга тулып Казаннан Мәскәүгә юл тоттылар. Әлбәттә, нәни авыл балалары өчен, кадерле дуслар, Созвездие йолдызлык фестивалендә шәһәр балалары белән бергә авыл балалары да катнаша. Мәскәүгә бару ул аерым, әйтеп бетергесез, кичереп бетергесез хисләр. Шуңа күрә шул концертны нәни балалар аеруча бирелеп эшләделәр. Алар өчен дә бик кызыклы мизгелләр шактый иде. Әлбәттә ул экскурсиялар, әлбәттә ул яңа йөзләрне күрү һәм иң мөһиме, тамашачылар залыннан аларга алкышларны бүләк итүчеләр ул танылган артистлар иде. Күпне карасам да карап туймыйм, Идел буе кайыннарына. Алар җитәкләшеп яланаяк, чыгар төсле ярына. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңратам. Мин яратам сезне, кардәшләрне, хөрмәт иткән кебек яратам. Шуңа күрә сезгә багышланган йөрәк җырларымны яңратам. Мин кояшка таба, үргә таба, яз күренә таба юл алам. Гөлләр арасыннан үләннәргә, түзәннәргә кереп югалам. Әгәр сездән айрып еракларга, алып китә калса юлларым, кайын шаулавында ишетермен туган җирнең үлмә җырларын. Әгәр сездән айрып еракларга, алып китә калса юлларым, кайын шаулавында ишетермен туган җирнең үлмә җырларын.
Уф дип суларлык түгел шул, юк дип еларлык түгел шул, юк дип еларлык түгел. Сорашмагыз хәлләремне, хәлләр сорарлык түгел. Сорашмагыз хәлләремне, хәлләр сорарлык түгел. Ey aladına güller şeştim, kıravğına değmesin şul, kıravğına değmesin. Ayrım kaygı tügel, ilge kaygı kilmesin. Ayrım kaygı tügel, ilge kaygı Tuğan üsken jirler yoğuna Derrezege şiirtir de yoğuna Derse itir tuğanlarıma Oğulada dolu dağına Tuğan üsken jirler yoğuna Derrezege şiirtir de yoğuna Nerse eytir tuğanlarıma Derrezege şiirtir de yoğur Nerse eytir tuğanlarıma Nidi beytsin birini bilmiyor Haberi yok dedim yürüke Beni barışı atıp öter O koyunlar dilen bir öter Dağlara dolu dağlara Tuğan üsken jirler yağına Derrezege şiirtir de yoğur Merse eytir tuğanlarıma Dağlara dolu dağlara Tuğan üsken jirler yağına Derrezege şiirtir de yoğur Nerse eytir tuğanlarıma Oğul şiirtir de yoğur Nerse eytir tuğanlarıma
Жырлы һәм бей Татарстан балалары дип исемләнгән Мәскәүдә үтүче концертта Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Миңнеханов булуы әлбәттә йолдызчыклар өчен зур таяныч булып торды, көч өстәп торды. Һәм безнең балалар менә дигән итеп шул концертны куйдылар. Дуслар, біз булдырабыз. В беспокойном мире мирно жить. Мы сильны единством цели и грядущим поколениям пожелаем доброе хранить, сохранить.